Тілден яссақ, не диярбіз Тоқайыбыз қаршында. Вақланырға сөз болырмы Аязыбыз алдында. Бұл юлларны заманыбызның танылған шағыры Ленар Шәйх язған. Бұл сұрауны ол бірінші ширатта кім алдына қоя? Студиябызның қунағы Татар китап нәшриятының баш мөхәррире, журналист, тәрҗемәче, галим Ленар Шәйх татарлыгыбызны, телебезне саклап калуда үзенең билгеләнешен ничек күрә икән? Хәерле көн, Ленар әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Сіз ең нәтижелі ижадчыларның бірсі деп әйтсәк була, чөнки әле менә бу бір ел эчендә генә дә сезнең берничә китабыгыз, дөресрәге 6 китап ялгышмасам, дөнья күргән. Нинди китаплар алар? Кемнәргә, нәрсәләргә багышланганнары? Монда инде төрлесе бар. Иң беренче дөнья күргән китап минем шигырьләр җыентыгы. Ул инде сөйләммәрәк формада эшләнде. Әмма ләкин күп өлеше менә соңгы елларда язылган әсәрләр. Менә солыгына бер китап килеп чыкты. Аннары тагын балалар өчен шушындай җыентык басылды инде, алдамыйм дигән, ике телдә инде, татарча һәм рус телләрендә инде. Шулай ук теге рәсемнәр белән матур итеп килеп чыкты. Аннары безнең инде бик күренекле шәхсебез бар, Юлдыз Халиуллин дигән. Ул дипломат та, галим да. Менә шул Юлдыз абыйга багышлап, менә шундый җыентыклар басылды инде, биографик очерклар. Татарча һәм рус телендә инде. Ике китап. Юлдыз абый инде хәзерге вакытта Мәскәүдә яши. Үзе инде районнан чыккан кеше, якташыбыз безнең, Әгерҗе ягыннан чыккан кеше инде шуңа. Аннары төп яңалыкларның берсе булды инде менә француз телендәге җыентык басылып чыгу инде. Монда инде бу чәчмә әсәрләр, проза җыентыгы инде французча дөнья күрде. Аннары полякча бу шулай инде проза җыентыгы басылды. Һәм менә тагын бер яңалык безнең менә шушы китап. Ул инде хәзерге прозаның бер җыентыгы инде. Инглиз телендә чыккан. Антология. Француз телендә. Француз телендә. Монда инде безнең бүгенге көн авторлары кирде. 6 автор. Һәм бу китап зур вакыйга булып тора инде. Татар әдәбияты өчендә тагын теге. Инглиз телендә дә китап чыккан, шулай бит сезнең. Һәм сез бүгенге көндә бердән-бер быелгы шушы заманның язучылары, шагыйрьләр арасында сезнең бердән-бер китабыгыз шушы инглиз теленә тәрҗемә ителгән. Бу зур казаныш әлбәттә. Әлбәттә, бу зур шатлык, сөенеч инде. Бу җыентык басылып чыкты Лондонда. Һәм инде бу китап белән бар дөньяда танышырга була инде, укырга була. Чөнки без инде без әдәбиятыбызны битен әйтәбез, теге бик зур әдәбият дип, салла әдәбият дип, шуңа инде без инде үзебезне белгертергә тиешбез дөнья күләмендә. Төрле телләргә тәрҗемә ителү әлбәттә инде безнең татар шагыйрьләрен, татар иҗатчыларын дөньяга таныту зур файда китерә, шулай бит. Сез күп жанрларда хезмәт итәсез, Ленар. Шулай да ничектер шигърияткә өстенлек бирәсез бугай. Менә мин ялгышаммы? Әлбәттә, бу шулай инде. Поэзия бит инде барыбер теге шигърият күңелдә яши, һәм инде ул ничектер менә шигърият аша үз фикереңне җиткерү ничектер минем өчен инде җиңелрәк булып тоела инде. Чөнки шигъриятта бит инде ул син инде символлар белән дә эшлисең, ничектер теге син үзең аны белмисең, ничектер менә шулай килеп чыга ул менә күкләр белән бәйләнеш дип әйтергә мин аны. Һәм инде фәлсәфәдә килеп керә бит инде бу чиракта, теге хисләрдә килеп керә, ничектер шигърият белән менә шуларның бөтенесен дә җиткерү җиңелрәк дип әйтәсем килә, утышлырак, үтемлерәк инде тагын. Тәнкыйтьчеләр сезнең турында булай дип әйтәләр. Сүзнең тәмен, ямен белә, ләкин күпмендер дәрәҗәдә өстенрәк яза кебек диләр. Менә сез мондый сүзләргә, мондый мөнәсәбәткә ничек карыйсыз? Мин инде тәнкыйтьчеләрнең фикерләрен кабул итәм. Һәм инде әлбәттә
бик төптән язылган әсәрләр дә бардыр инде, бәлки теге бераз җиңелчәрәк язылганнар да бардыр, әмма ләкин ул бит инде шигърият бит инде ул киң дәрья кебек, шуңа инде бу очракта дулкыннар да төрлечә, теге бигрәк дулкыннар да була, теге мондый салмак кына дулкыннар да була, шуңа инде һәр хәлдә үпкәләмисез. Юк, юк. Үпкәләмим, рәхмәт кенә әйтәм инде. Сез юлда күп йөрисез һәм юлда йөргәндә дә гел уйланам дисез, гел язам, уйланам дисез. Хәтта милләт проблемаларында турында да уйланырга яратам дигән идегез. Бүгенге көндә милләтебезнең ни проблемалар бар сезнең күзлектән чыгып? Иң беренче чиратта инде телне саклап калу инде безнең төп максат. Әгәр дә безнең тел сакланып калса, инде без инде милләт буларак та киләчәктә яшәячәкбез. Һәм инде менә шушы тел белән бәйле инде ул тагын шулай милли йөзебез дә безнең сакланачак дип әйтәсем килә инде. Урыф гадәтләрдә һәммәсе дә чөнки барыбер без бит инде бүген көн өчен генә язмыйбыз, киләчәк өчен дә язабыз, киләчәк буыннар өчен дә. Һәм татарлар менә алар инде гомергә зур халык булганнар, дәүләтләр тоткан халык бит инде ул, шуңа киләчәктә дә менә татар халкы яшәсен дип телибез инде. Амин, шулай булсын иде. Очрашуыбыз матур яз айларында үтә. Сезнең иҗатыгызда да язга багышланган шигырьләр бар. Мөмкин булса, укып китсәгез иде. Ярар. Яз җыры дигән бер шигырь. Хәзер. Сөюгә сусаган күңелгә ташкандай саф хисләр түгелә, серле көч бар сыман, йөрәктә ярсыган бар хаят гөлназга күмелә. Мәхәббәт язларга төренгән, кыш буе тилмереп йөрелгән, күңелдә әлләни, бәлләли, мәхәббәттер инде, кем белгән. Бик матур. Иҗат итүдән сез әле тәрҗемә белән дә шөгыльләнәсез. Менә сезнең әсәрләрегездә башка телләргә тәрҗемә итәләр, шул исәптән сез дә тәрҗемәлек эше белән шөгыльләнәсез. Бу як сезгә кайсы ягы белән кызыклы? Тәрҗемә эше инде ул шулай ук аерым бер дөнья дип әйтәсе килә. Ул беренче чиратта сине байыта, күңелеңне байыта, чиктә синең фикерләвең башкачарак кимәлгә күчә дип әйтәсем килә инде. Тәрҗемә өлкәсендә дә шулай ук бик актив эшчәнлек алып барабыз. Русчадан, кыргызчадан, якутчадан һәм башка телләрдән инде. Башкортчадан шулай ук инде. Һәм инде мин күбрәк шул шигъриятне әйтәм инде. Хәтта сез Пушкина да тәрҗемә иткәнсез бугай. Я анда тәрҗемә итеп карадык, аннары Есенинны, аннары Некрасовны, Лермонтовны инде. Әлбәттә инде бу мин генә шайтырган эш түгел, без инде бер төркем менә шул тәрҗемәчеләр берләшеп эшлибез инде. Чөнки безнең шундай эш бара инде. Менә китапларны бастыру ягына караганда, булар күбесенчә кайсы нәшриятта бастырылалар? Бу инде иң беренче чиратта үз нәшриятыбызда басылып чыга инде. Һәм шулай ук чит нәшриятлар инде, башкалар, чит шәһәрләр, чит илләр. Менә бүгенге көндә кагазгә күпмедер дәрәҗәдә кытлык күренә ди. Татар китап нәшрияты эшен туктатырга уйламый торгандыр инде дип ышанасы килә. Юк, инде без инде үз эшчәнлегебезне елдагыча эшләп алып барабыз. Үзебезнең юнәлешебезне инде шуңа әле менә тиздән китаплар чыга башлаячак.
яңа китаплар менә быел китаплар инде. Шуңа ел ахырына хәтле безнең анда эшебез күп. Эшегез күп. Уңышлар теләп калабыз сезгә чын күңелдән, эшегездә дә, иҗатыгызда да безне яңа әсәрләр белән шатландырып торыгыз шулай. Көнегезне килеп безнең белән башлаганыгыз өчен рәхмәт әйтәсебез килә. Рәхмәт. Сезне һәр вакытта да көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Уңышлар сезгә. Рәхмәт.